Зиян салуы. Менә янсы да бар 18 яшьтә корал бирү мәсьәләсенә без әле аерым тукталырбыз, аның турында сөйләшкән идек. Һәм безнең белән элемтәдә Альберт Шакиров узган тапшыруда шулай без моның турында сөйләшкән идек. Альберт, син үзең аучы буларак аңлатып кит әле. Менә аучы һәм корал алып хайваннарга атмаган кеше нәрсәсе белән аерыла ул? Һәм нәрсә көтәргә була андый кешедән, бигрәк тә 18 яшьтә? Бу очракта бик төгәл бүлеп карарга кирәк дип саныйм. Аучы ул аучы. Менә бу ике кеше дип әйтсәң дә инде белмим, алар үтерүчеләр. Аларда үтерүчеләр психологиясе, чөнки аларның менә ул видеолары күпмедер дәрәҗәдә күренә һәм аларның нинди маршрут белән барганнары һәм ничек үзләрен ничек тотканнары күренеп тора. Алар хәтта якын килеп бер тапкыр аткан кешене яңадан инде янында ук тагын бер тәгаен үлсен дип атып үтереп киткәннәре дә күренә. Алар өчен ниндидер параллель дөнья бар шикелле һәм алар үзләре менә басып атканнан соң бу кешегә нәрсә булганын бик аңлап күз алдына китереп бетермиләр дип саныйм мин. Мылтык тотып ауга чыккан кеше һәм үзе аткан һәм бу очракта инде менә шул добыть дип әйтәбез инде. Менә русчаның бик дөрес сүзе бар. Добыча сүзеннән добыть дигән әйбер. Ул хөрмәт белән карау, син аны әйе үзеңгә өеңгә алып кайтасы, киек, кошмавыл, хайванмавыл булса да, син аңа хөрмәт белән карыйсың. Монда берничектә бу кешене теге ау мылтыгы тоткач та ул психологиягә якында китерә торган түгел, ул теге аңышмый. Мин атканнан соң кеше үлә икәнен генә белә, ләкин аның психологиясендә инде шул дәрәҗәдә зур үзгәрешләр булганы күренеп тора. Аның азмы күпме жәлләү яки үкенү дигән әйберләре юк һәм ул инде аны мылтык тотып мәктәпкә кергән вакытта үтереп керә үзендә андый хисләрне. Аучылар, алар әле барыбер дә табигатькә якын кешеләр һәм әйткәнемчә, шул үзләре аткан җәнлеккә дә хөрмәт белән карый торган кешеләр. Монда анысы да күренми, кызганычка каршы. Һәм бу кадрларны инде барысы да күрде, шул ук Казандагы вакыйгада да ничек мылтык күтәреп җайлыгына һәм иркен генә хәрәкәт иткәннәрен һәм бу ситуациядә чагыштырып карыйк әле бергә тамашачылар белән. Менә ике вакыйганы алар камерага икесе дә эләккән һәм беренче секундларда ук инде шулай интернетта алар чыктылар. Менә әлеге мизгелләрдә дә күреп торасыз сез, нәкъ менә ике кеше бара, икесе дә әле бер төрле диярлек киенгән һәм бу очракта менә нәрсә эшләргә дигән сорауны бирмибез без әлбәттә. Чөнки югалып кала кеше һәм кораллы кешегә гади кеше ташлана алмыйдыр инде. Илнар, менә узган тапшыруда нәкъ менә әлеге темага багышланган бик мөһим теманы күтәргән идек без, син әйткән битарафсызлык турында. Менә вакыт узды бераз. Берәр нинди алга китеш бармы бу яктан? Әллә һаман да битарафбыз, һаман да кеше бер нинди дә сабак алмады һәм шул ук кеше ничек җайлыгына барды һәм шул килеш инде без корбаннарга инде Құрбанларны көргә мәҗбүр булабыз бу очракта. Шулай кызганыч, менә 4 айлык диярлек инде бераз гына узды. Шушы составта диярлек без монда сөйләштек, һәм битарафлыкта туталдык. Мин әле дә моны төп проблема дип атыйм. Хәзер һәм мондый куркыныч вакыйгалардан соң төп сорау полиция, дәүләт нәрсә эшләр түгел. Без үзебез нәрсә эшләрбез, нәрсә эшли алабыз дигән сорауга җавап табарга кирәк минемчә. Бу Тверимдә аткан егетнең әнисенең сүзләрен укыдым мин бүген интернетта. Һәм анда ул бик яхшы егет, бик яхшы ул дип тасвирлый инде. Шуланда монда акыллы дигән сүз ярамас әлбәттә. Менә бу егетнең социаль челтәрләрдә таралды бит инде язып калдырган сүзләре дә. Анда карап та егетне надан дип әйтеп булмый. Әмма ул бит шул вакыт яза 10нчы сыйныфтан бирле мин әзерләнә башладым ди. Һәм соңрак ачыклана башлады, аның иптәшләре аның сәерлеген күргән. Әгәр дә аның иптәшләре сизгән икән бу сәерле, ничек иендә күрмәгәннәр? Әлбәттә, күрми калу мөмкин түгел. Без хәзер шуңа әйләнеп беттек. Без кеше баласына чит әйбер әйтә алмыйбыз. Кешегә сүз әйтә алмыйбыз. Полициядә беркем белән аралашмыйбыз. Без хәтта үзебезнең балаларга сүз әйтмибез. Менә шул битарафлык барлыкка килеп, без бер нәрсә күрмибез. Мылтык күтәреп барган кешене. Урамда сез бер сабыйга бер сүз әйтеп карагыз, менә урамны Yolunu ялгыш чыккан җирдә бер 12 яшьлек баланы әйтик. 10 яшьлек димим. Ничә сүз җавап кайтарачак. Менә шул битарафлык барлыкка килә кеше бер-берсен күрми башлый. Хәзер укытучыларны гаепләрләр, мәктәпләрне гаепләр, анда нигә күрмәгәннәр диләр. Мәктәп бүген имтиханга әзерләй. 90нчы елларда туган әтияннәр җитеште хәзер. Аларның балалары куй, аларның балалары үсеп чыкты. Әтияннәр мәктәпкә мөнәсәбәт ачыкларга, ниндер
русча әйткәндә стрелкага, разборкага барган шикелле бала. Менә бу очракта нинди бер-берсенә карата кеше ниндер кисәтү ясый алсын инде.